Гаяз Исхакый. Җәмгыять. Комедия ике пәрдәдә. Кешеләр. Шәриф бай. Мәдрәсәләр, мәктәпләр сала торган, ысул җәдид сөя торган тугры гына фикерле карт бай. Юан бай. Шәриф байның энесе Тупас бай. Хәзрәт. Гади хәзрәт. Мөәзин. Хәйләкәр мөәзин. Муса мирза. Үзен бик динле итеп күрсәтергә тырышучы, һәммә кешегә ярарга теләп йөрүче банктагы бер писарь. Салих. Яңа татар егете. Тугры фикерле, риясыз. Җамал кода. Бик мөтәгассип татар бае. Бәдәвамчы. Бикә. Гади бай хатыны. Килен. Гади хатын. Хуҗа угылы. Асрау. Халык. Яшьләр, картлар. Вакыйга Оренбургта 19-нчы йөзнең башларында. Беренче пәрдә. Зур гына зал. Уртасында озын өстәл. Өстәл өстендә графиналарда кызыл кваслар. Залда халык күп. Кайсы озын өстәл буена утырган, кайсы читләргә утырган. Өстәлнең башында күзлекле, чуар бишмәт кигән, чалма кигән бер мулла. Аның янында чапаннан, чалмадан тагын бер мулла. Аның янында ак бүректән бер хәлфә. Аның янында русча киенгән, кара мыеклы, ялан башлы бер мирза. Тагын мөәзин, бәдәлче, байлар, уртача халык, бай балалары. Шәриф бай. Менә инде җәмәгать, сезне шуның өчен ишәндердек. Хәзрәтләр килми. Бер юан бай. Чакырылганнардыр бит, Әхмәди. Шул арада гына бер приказчик килә. Хәзрәтләрне чакырткан идеңме? Әхмәди. Чакырттым, барысына да әйттердем. Бер бай. Әллә җәмәгать, хәзрәтләргә ат җибәрикме? Муса мирза. Әйе, вәт, хәзрәтләр үзләре булдырырга кирәк кебек күренә түгелме? Вәт, милләткә хезмәт эшендә алар. Вәт, үзләре алдап йөри торган кешеләрдер. Шәриф абзый, сезнеңчә ничек? Бер кеше. Юк, алай ярамый. Хәзрәтләргә ат җибәрергә кирәк. Андый-мондый эшләре булгандыр. Мөәзин. Әйе, үлем җитем бардыр. Ил булгач, төрле хәл була. Шәриф бай. Яман пычрак эшләре дә юк әле. Тик дошманлык белә килмәгәннәрдер. Аларга милләтең кадалып бетсен. Бер кеше. Алар бидгатьтән куркалар. Әхли гыламага шул мондый обществолар арасында йөрергә ярамый инде. Пәйгамбәр заманында общество булмаган. Муса мирза. Ул Садык абзый алай булып бетәр микән соң? Ул инде вәт, менә мин инде бу мөселманнарның да барысында обществога килмәгәннәр. Булар җәмгыятькә, җәмгыять дигән сүзне бик мишәрчә әйтә. Килгәннәрдер дип уйлыйм. Мин үзем обществога килмәдем, җәмгыятькә килдем. Халык бравыздан. Общество түгел, җәмгыять түгел. Халык Салих аяк үрә торып. Минемчә җәмәгать, ул чакырылган хәзрәтләр киләселәре килсә килерләр иде. Килмәсләр шул. Алар безнең җәмәгать эшләренә илтифат итмәгән булалар. Шуның өчен аларны көтмәенчә эшкә башларга кирәк. Бер кеше утырган җиреннән. Общество эшеме, җәмгыять эшеме? Салих. Ул бит җәмгыять берлә общество арасында аерма юк. Халык кычкыра. Бар. Мөәзин. Обществоның бидгатьлеге бәдиһи. Бер бай. Бидгать. Салих. Сез миңа сөйләргә бирмәдегез. Җәмгыять җыелыш дигән сүз. Общество да шулай дигән сүз. Тавыш. Түгел, общество кирәкми. Җәмгыять кирәк. Берәү. Пәйгамбәр заманасында общество булганмыни? Салих. Пәйгамбәр заманасында булган. Тавыш. Тәүбә кыл. Юк. Җамал кода ачуланган тавыш белән. Мин әлхәмдүлиллаһ, 70 яшемә җиттем. Моңынча андый обществоларга кермәдем. Аллаһы Тәгалә моннан соң шулай ук обществолардан сакласын.
Бөтен мөэмин мөселманны обществодан сакласын. Әнә бит әле, бакчаларда шул общество кешеләре музыкалар уйныйлар. Безнең мөселманны да шулай итеп музыкалар уйнатырга телиләрмени? Муса мирза. Җамал абзыйның сүзе бик дөрес. Без беребез дә әле урысларның менә мондагы музыкальный обществолары кебек общество ачарга риза түгел. Тавыш. Түгел. Без менә хәзрәтләр фатиха бирсәләр, җәмгыять ачмакчы булабыз. Җәмгыять ул общество түгел. Ул Салих әфәнденең сүзе дә дөрес. Без мөселман, без дин кушканча йөримез. Халык, дөрес. Шәриф бай, соң ул алай дөрес булгач, ул җәмгыять бидгать булгач, ник башка шәһәрләрдә ачканнар? Ник анда муллалар шул җәмгыятькә язылганнар? Менә хәзрәтләр, сездән сорыймыз инде. Ул бидгать булса, сез безне тыегыз инде. Хәзрәт күзлекле. Китапларда общество дигән нәрсә юк. Инде аның хакында ачык риваятләр күренми. Ләкин инде ул бит инде менә әле Җамал абзый әйткәнчә, ул обществолар, музыкалар уйнасалар инде, әлбәттә, ул музыка ләгу вә ләһәб була инде. Ләгу вә ләһәб хәрам инде. Икенче мулла. Әйе. Аннан соң инде әле бу общество дигәнебез урыс лөгате инде. Бу инде без общество ачуыбыз берлә урыска охшаган булабыз. Мин тәшәббәкә минум фәһуә минһум. Инде шуның өчен бу общество дигән сүз хатадан хали түгел инде. Бер яшь бай. Соң бит инде, хәзрәтләр, без общество ачмаска булдык. Бу җәмгыять хакында китапларда ни әйтә инде? Хәзрәтләр бераз дәшмиенчә торалар. Бер хәлфә ак бүрекле. Алар хакында китапларда риваят юк. Белмим, менә хәзрәтләр ни әйтер. Мин Җәмигъ Рөмүздә дә күргәнем юк. Хәзрәтләр, юк. Җамал кыда. Ул соңалай китапта булмаган эшне эшләү, хәзрәтләр, ничек булыр инде? Муллалар аптырабрак торалар. Ул алай китапка каршы килеп эш йөрткәнче, без китап кушканнарны эшлик. Менә җәмәгать, Каргалы юлы буенда анда уйсу җир бар. Әнә шунда мөселман каберләре бар диләр. Менә шул җирне тотып алырга кирәк. Узган барган, урыс улак аларны мыскыл итмәсен. Халык, әйе, мәслихәт. Җамал кыда. Аннан ары аларның өстенә агач утыртырга кирәк. Алар зикер әйтеп торырлар. Зикерләренең савабы үлекләргә барыр. Хәзрәтләр, шулай бит? Агач зикер әйтә торгандыр. Мәзин. Әйе, китап әйткән, агачлар, үләннәр, һәммәсе дә Алла дип торырлар дигән. Бер кеше. Ул инде әлбәттә, зияратлар тирәсен тоту бик яхшы эш. Ләкин бит башка кирәкләребез дә бар. Менә фәкыйрь картлар була, ятим балалар була. Шуларга торырга урын ясасак, шәригатьчә гөнаһ булмас иде дип уйлыйм. Арттан берәү. Ул приют буламы инде? Теге базар почмагындагы кеби приют буламы инде? Халык, юк, приют кирәкми. Бер хәлфә, ул инде приют йортында аның ирләре берлә хатыннары бергә тора икән инде. Ул шәргый, шәрифкә мөкәлләф инде. Халык, ул урыс эше. Салих, сез бик кызык икән. Приют ачып фәкыйрьләрне тәрбия кылуда урыс эше, җәмгыять ачып балалар укытуда урыс эше. Кая соң мөселман эше? Мәзин. Үлекне каберенә кадәр озата баруда. Бәдәлче. Хаҗилар берлә күрешә баруда. Берәү. 5 вакыт намазны җәмәгать берлә кыйлуда. Салих. Мин аларны әйтмим. Халык. Безгә шул кирәк шул. Безгә общество кирәкми. Салих. Алай булгач, соң сез урыс эшеннән бик курыккач, ник урыслар кәсеп итә торган тире яры берлә сәүдә итәсез? Урыска охшау була ич. Халык керлә. Ул дөнья эше. Кәсепсез торып булмый. Шәриф бай. Мин әле җәмәгать бу эштән гөнаһ булыр дип әйтүгә бер дә алай ышанмыйм. Минем фәкыйрь, зәгыйфь картларны җыеп ашатуым, хәзрәтләр, китапка сыймыймыни? Бер хәзрәт. Әйе, анда инде шул сезнең гарыңыз фасил булмаса, мәсәлән, общество ачу булмаса, әлбәттә саваплы эш инде. Шәриф бай. Ятим балаларны җыеп укыту гөнаһмы инде? Мәзин. Анысы инде укытуына карап. Әгәр инде сәләфләр юлы берлә булса, саваплы инде.
Ысул җәдидә берлә булса, кара такта булса, харам инде. Берәү, ысул җәдид кирәкми, берничә кеше кирәкми. Шәриф бай, туктаңыз әле. Сез миңа җавап биреп бетереңез әле. Менә инде, мин шул фәкыйрьләрне җыеп ашатсам, аларны һөнәргә өйрәтсәм, шуның өчен мине кыямәттә тәмугта яндыралармы инде? Муллалар берсенә берсе карашалар. Бер мулла: "Әйе, анысы инде Алла эше. Без белмибез. Теләсә гафу кыла, теләсә газап кыла." Җамал кыда: "Аны белер хәл юк. Бәрсиса әүлия 126 ел гыйбадәт кылган да, ахырдан Аллаһы Тәгалә каһәренә лаек булган." Шәриф бай: "Мин синең Бәрсисаңны белмим. Менә минем акчам бар. Менә мин үләм. Шуның өчен фәкыйрь балаларга укытырга акча калдырмакчы булам. Шул ярыймы, юкмы? Шәригатькә сыямы, юкмы?" Җамал кыда: "Син ысул җәдид мәктәбе ачмакчы буласың. Менә шул инде җәмәгать. Ышы кая килеп чыкты?" Халык: "Юк, безгә ысул җәдид кирәк түгел." Муса мирза: "Әле вәт Шәриф абзый ысул җәдид дигәне юк җәмәгать. Ул менә үзеннән соң акча калдырам ди. Укытырга инде, фәкыйрьләргә укырга. Бу соң хәзрәтләр саваплы эш түгелме соң? Бу яхшы нәтиҗә түгелме соң?" Бер яшь кеше: "Бик яхшы. Безгә хәзер Шәриф абзыйга рәхмәт укырга кирәк тә, шул эшкә ярдәм итешергә генә кирәк." Мәзин: "Ул бай акча калдырырга теләсә, әлбәттә, бик яхшы эш инде. Ләкин бит ул фәкыйрь балалар укытудан кирәгрәк эшләр бар. Мәсәлән, мулла мөәзин халкының хәл бар бит. Мәхәллә халкы, үзегезгә мәгълүм, карый алмый." Бер мулла: "Әйе, гөләмәнең эше авыр. Көн күрүе кыен инде. Аларны онытырга ярамый." Салих: "Менә ни өчен сез баядан бирле шәригатькә сыймый дип торасыз икән?" Тавыш: "Ни сөйләй? Хәзрәтләргә каршы килә. Алладан оял." Муса мирза: "Ул инде мулла мөәзиннең хәле кыенлашканлыгын беләмсез шикелле инде. Әле һәр эш алардан башка булмый инде. Вәт шулай да менә, вәт бу җәмгыятьне инде аерым ясыйк дим инде. Гөләмәне Шәриф абзый үзе онытмас инде дим." Берәү: "Монда бит эш әле менә шул җәмгыятькә инде. Шул менә шәригатькә муафикмы, түгелме?" Янә берәү: "Тагы шул приютта инде." Муллалар: "Ул приют дигәне китапларда күренми инде. Ул пигамбәрдән соң чыккан эш була инде. Шулай булгач, ул бидгать була инде." Җамал кыда: "Менә җәмәгать, ишеттеңезме? Бидгать буладыр ди." Салих: "Минемчә мәсьәләне бөтенләй үзгәртергә кирәк. Менә халкыбыз арасында зәгыйфь картлар бар. Шуларны ашатып тәрбия кылырга кирәкме, түгелме? Тагы фәкыйрьлек сәбәпле укый алмый калган торган балалар бар. Шуларны укытырга кирәкме, түгелме? Менә Шәриф абзый шул эшне файдалы дип тапкан да, шуларга ярдәм итәр өчен бер җәмгыять ясамакчы була. Сездән киңәш вә ярдәм сорый." Бер мулла: "Менә шул инде. Эшнең иң нечкә җире шул җәмгыять дигәнебез инде." Салих: "Җәмгыять димә алай булса." Берәү: "Общество диекмени?" Салих: "Бер сүз дә әйтмә. Укыт та, ашат кына." Берәү: "Юк, җәмәгать. Моның артында бер нәрсә юкмы? Моның арт ягы начар булып чыкмасмы? Без ничек инде шул җәмгыятьне ачыйк? Инде бу кафирләр безгә килеп, инде шул җәмгыять общество инде. Общество булгач, ул урыс эше инде. Шулай булгач, ник сезнең пишмагыгызда юк димәсме? Без шуларны уйларга кирәк." Халык: Дөрес, урыска ышанырга ярамый." Шәриф бай: "Әле бит монда урыс юк ләбаса. Әле бит үзара кычкырышамыз." Берәү: "Аның арт ягыннан урыс килеп чыкмасын дибез." Мәзин: "Куркынычлы хәл инде." Бай шундый шөбһәле эшләр ясап калдырганчы, үзенә әһле гөләмәдән догачылар калдырса. Шәриф бай кызып: "Менә инде җәмәгать, актык сүз. Мин инде карт кеше. Мин инде үләргә хәзерләнәм. Менә шул. Башка шәһәрләрдәге кебек җәмгыять ачсаңыз, мөэмин мөселман бергә булып карарга булсагыз,
Мин 10,000 сум акча калдырам. Юк икән, ул акчаны мин бүтән шәһәргә бирәм. Халык: Ачабыз, Муса мирза. Менә инде җәмәгать, ишеттегезме инде? Шәриф абзый бик зур акча калдырырга тели. Вәт без инде хәзрәтләр Фатиха бирсә шул җәмгыятьне ачыйк инде. Бер кеше: кирәкми. Салих бер кешегә: син кирәкми дисең дә, шул фәкыйрьләрне үзең карарсыңмы соң? Кеше: мин карый алмасам, Алла карар. Муса мирза: менә хәзрәтләр, сез шуңарга Фатиха бирегез инде. Бер мулла: әйе, ул шул мирза әфәнде китапта бер дә андый җәмгыять дигән нәрсә күренми. Без дә шул Аллаһ хузурында җавапка калмыйк димез. Бер бай: хәзрәтләр, без усаллыкка тырышмыйбыз инде. Шул фәкыйрь фукрага ярдәм итешергә инде. Мәзин: соң инде, ул общество булгач. Муса мирза: общество түгел, җәмгыять. Мәзин: я җәмгыять диек инде. Мулла мәзинне бөтенләй онытмаслармы инде? Менә Казанда әле мулла мәзин хакы булган зәкатны да шул обществога бирергә телиләр имеш. Бездә дә шундый бидгатьләр булмасмы? Берәү: ул бит имамины карау һәркемгә тиеш инде. Иншалла алай булмас. Муллалар бер-берсе берлән сөйләшәләр. Берәү: әле хәзрәтләр, без барыбыз да шунда бит. Андый-мондый дингә мөхәлиф эш булса, агай-аны берлә киңәш итеп, туктатырбыз. Җамал кода: вакыт үтеп китмәсме? Бер мулла: Аллага тапшырдык инде җәмәгать. Шәриф абзый да мәхәллә картымыз, аның күңелен дә калдырмыйк инде. Инде алай булса, бер Фатиха бирик. Кул күтәреп дуга кылалар. Бер мулла шуннан соң: әһле исәмгә файдалы булсын инде. Халык: амин. Шәриф бай: менә инде алай булса, Муса мирза, син инде уставны укы. Муса мирза кесәсеннән кәгазьне чыгарып, күзлеген киеп караштыргалап Салихка бирә. Мәле, сез укыгыз әле, Салих әфәнде. Салих укый башлый. Җәмгыятьнең кавычкада общество максаты. Халык: общество кирәкми. Җамал кода: сез безне шулай алдап, безнең артта общество ясамакчы буласызмы? Әйттем бит, арты начар дип. Халык тавышлана. Шәриф бай: шул сүзне сыз. Салих кулындагы карандашы берлә сызып: җәмгыятьнең максаты халкыбызның мохтаҗ тарафларына ярдәм итмәктер. Бер кеше: ул ник карандаш берлән генә сызды? Общество дигән сүзне бөтенләй кырырга кирәк. Муса мирза: әйе, дөрес. Каләм дигән сүзне мишәрчә әйтә. Берлә сызарга кирәк. Халык кычкырып: боз. Салих кара берлән боза. Берәү: монда халкымыз дигән. Нинди халкыбыз? Ник аны бөтен мөселманның димәгән? Салих: безнең максат бөтен мөселманга хезмәт түгел. Бер кеше: ник булмасын? Бөтен мөселманга хезмәт. Бөтен мөселман безнең дин кардәше түгелмени? Тавыш: бөтен мөселман. Салих: безнең бөтен дөньяның мөселманына без ярдәм итә дә алмыйбыз. Аны үзебезгә максат итеп ала да алмыйбыз. Безнең анлык кешебез юк. Берәү: ник булмасын? Әлхәмдүлилләh, без мөселман. Бер хәлфә: әйе, Аллаһы Тәгалә җәнәпләре һәр нәрсәгә кадир инде. Алла ярдәм бирсә, барысына да кешебез җитәр. Берәү: әлегә җәмәгать, бит кешебез җитмәгәне күренеп тора. Без хәзергә карап эш йөртергә кирәк. Кешебез булса, тагы җәмгыять ачарбыз. Берәү: юк, аны хәзер ныгытып куярга кирәк. Ул калган эшкә кар ява ди. Хәзрәт: әйе, бөтен мөселманга дияргә кирәк. Муса мирза: әйе, җәмәгать, ул шулай кирәк инде. Бөтен мөселманга дияргә кирәк. Вәт, без барыбыз да шул уйда инде. Ну вәт, бездә тагын бер нәрсә бар. Миссионерлар дигәнебез риза булырмы? Миссионерлар, вәт, алар бит дошман. Минем нишләгәнне карап кына торалар. Алар, вәт, бу Муса мирза мөселманга файдалы эш эшләмәсен дип аяк чалырга гына торалар. Вәт, алар мине банкка кертмәс өчен сенатка кадәр барып җиттеләр. Хәзрәт: әйе инде, мирза әфәнденең керүе яхшы булды. Шунда шундый банка кебек акчалы җирдә үз кеше булгач, агай-энегә җиңел була инде. Муса мирза: вәт,
Алар шуның өчен мине кертмәскә теләделәр. Менә вәт, әле бер көн бер мөселманга акча бирмәскә телиләр. Тегене глупый татарин дип тиргиләр. Мин шуны күрдем дә, вәт, сез законга каршы киләсез дип, законны ачып күрсәткән идем, үзләре исләре киттеләр. Вәт, анда закон белүнең дә нәтиҗәсе күп. Шуннан соң мине мөселманский частька директор баш итеп куймакчы булды. Теге бәдбәхетләр вәт риза булмадылар. Шуның өчен әйтәм, без бик зур башлап кичкенәсеннән калмыйк дим. Безне тегеннән банктан шылдырмасыннар дим. Халык, әйе, анысы дөрес. Муса мирза, вәт, бер көн бер миссионер килгән. Директордан бер баланы урыс итәргә акча бирегез ди. Мин дидем, нисмәй, закон юк, бирмәделәр. Мин булмасам, вәт бирерләр иде. Халык, рәхмәт мирза, рәхмәт, Муса мирза. Вәт, минем үземә дә еңел килми. Бер көн карасам, урамда баралар. Туктале, бу бәдбәхет нишли икән? Бу безнең мөселманга заранга йөрми микән дип уйладым. Чыктым, исәнлек саулык сораштым. Беләм, теге бәдбәхетләрнең минем берлә сөйләшәселәре килми. Берсе миссионерлар, берсе чиновник. Миссионерлар тегене миннән айырырга тели. Мин, юк дидем, мирзаң сезнең кебекләрне күргәне бар дидем. Чиновникны айырып алдым. Вәт шул каһәрне эш серене алыр өчен гостиницага алып кирдем. Тегенең бүтән эш серене түктердем. Шуннан теге миссионер вәт миннән куркып шәһәрдән китте. Шуны берсе күргәндә, мирза ишеп йөри ди. Юк, мирза ишеп йөрми. Мирза дин өчен үз акчасында кызганмаенча серләр алып йөри. Серләр, аны белергә кирәк. Халык, рәхмәт, рәхмәт. Бер мулла, әйе, мирза сүзе дөрес җәмәгать. Моны инде шул кийинчә калдырырга кирәк. Ул андый-мондый эш булып китеп, банкта сизә күрмәсеннәр. Салих тагы бер кат укый. Җәмгыятьнең максаты халкымызның мохтаҗ тарафларына ярдәм итмәктер. Менә бу мәддә ярый инде. Шуны кабул итәбезме? Берәү, ник халкымыз дигән? Урыслар бездә халык, безгә дә ярдәм ит димәсләрме? Муса мирза, бу сүз дөрес. Вәт җәмәгать, мөселман халкыбызның дияргә кирәк. Халык, әйе. Хәлфә, мөэмин мөселман дияргә кирәк. Мулла, ул инде мөселман булса, мөэмин кирәк түгел. Мөэмин булса, мөселман кирәк түгел. Алар алфаза мөтәрәлифә инде. Хәлфә, юк хәзрәт. Мөэмин тәэминдән мөштәк. Мөслим исламияттән мөштәк. Бер мулла, әйе, икесе дә кирәк. Җамал кыда, мөэмин мөселман урынына хак мөселман дияргә кирәк. Хак мөселман булмаган кешегә ярдәм итү гөнаһлы эш. Салих, ничек кешенең хак мөселманмы түгелме икәнен беләсен? Кешенең ишенә кирип карап булмый. Җамал кыда, әхле уламә юлы берлә йөргән кеше хак мөселман була. Халык, дөрес. Муса мирза, әйе, ул сүзне куй. Ул зарарлы түгел. Салих яза. Алай булса менә булай булды инде. Укый. Җәмгыятьнең максаты хак мөселманның мохтаҗ тарафларына ярдәм итмәктер. Берәү, бу җәмәгать инде монда хак мөселман дигәнемез. Шул хак мөселманның кем икәнен айырыбрак әйтмибезме инде? Җамал кыда, ачык кирәк. Теге кеше, менә бит, инде замана бозылды, төрле бидгатьләр күбәйде. Пәйгамбәребез заманасында булмаган нәрсәләр чыкты. Менә шул инде. Безнең җәмгыятебез шул бузыклыклар, шул бидгатьләрне битерергә тырышырга кирәк инде. Халык, дөрес. Теге кеше, шуның өчен менә хак мөселманнан мурат әхле гыйләмәне игътибарга алучы сәләфе салихин кылу берлә йөрүче дигән сүзне кушыйк дим. Халык, мәслихәт. Тагы бер кеше, җәмәгать, бит әле менә шул. Соңгы елларда ата-ана сүзенә тотмау бик куәтләнеп китте. Менә күз алдыбызда Әхмәди абзыйның улы атасыннан Фатиха сорамаенча чыгып китте. Хәлил абзыйның углы аталарына каршы килеп өйләнде.
Менә шундый начарлыкларны бетерер өчен мин ата-ана фатихасыны алган кеше дигән сүзне дә кушыйк дим. Тавыш. Кирәк. Бер бай калын корсаклы. Мин инде әйтә дә белмим. Менә шул инде. Әле менә без хезмәт иткәндә байдан калтырап тора идек. Байны ата урынына күрә идек. Ул суга керергә кушса, суга керә идек. Ул утка керергә кушса, утка керә идек. Бу елда менә шул приказчиклар арасында шул инсаф бетте. Байлардан рөхсәт алмаенча чыгып китә башладылар. Аз-маз акча ясап, байларына көндәш булып, аларның фатихасыннан башка үзләренә эш башлый башладылар. Эшкә өйрәтер өчен суксаң нитсәң судларга бирә башладылар. Булар бит инде җәмәгать, мөселманлык түгел. Менә шуларны да шул җәмгыятемезгә кертәсе иде дим. Анда инде үзеңез ничек икәнлегенә карарсыз, Муса мирза. Бу инде әле Вәли абзыйның әйткәне инде шул булды кебек күренә. Ул әйтә, "Вәт, бу безнең хезмәтче халык бозылды" диде. Халык, дөрес, Муса мирза. Ул инде вәт, шуларны да шунда кушыйк ди. Минемчә, бу мәслихәт. Байыннан фатиха алган хезмәтчеләргә дияргә кирәк. Мулла. Әйе. Ул инде андый бидгатьләр күбәя башлады инде. Әле үзебезнең асрау гына түгел, кем булган соң инде шулда абыстасының сүзенә тел кайтарып, ирек бирсәң, орышышмакчы булып тора инде. Хәзрәт, әйе, китап инде хуҗасын итәгать кылсын дигән. Улсы инде шәргы шәрифкә муафиq. Муса мирза. Я инде соң безнең бу беренче мәддә ничек була инде? Салих укый. Җәмгыятьнең максаты хак мөселманның мохтаҗ тарафларына хезмәттер. Шуннан соң инде йылдыз берлә хак мөселманнан мурад әхли гыламаны игътибарга алучы, сәләфе салихин сүзе берлә йөрүче, ата-ана фатихасын алучы, байларның рөхсәтеннән башка үзеннән эш башламаучы димез инде. Җамалкыда. Мин әле моны аңламадым. Менә инде бу соңгысы кая языла инде? Салих, ул бу мәддәдән соң языла инде. Җамалкыда. Юк. Ул алай булгач аны беркем дә санга санамау бар. Ул шунда хак мөселманнан соңда булсын. Салих, алай мәгънәсе туры килми. Халык килер, Җамалкыдача булсын. Муса мирза, шулай булсын. Яле укып кара әле. Без аның мәгънәсе туры килмәсә, үзгәртербез вәт. Берәү, үзгәртмибез. Салих укый. Җәмгыятьнең максаты хак мөселманнан мурад әхли гыламаны игътибарга алучы, сәләфе салихин юлы берлә йөрүче, ата-ана фатихасын алучы, байларның рөхсәтеннән башка үзеннән эш башламаучы мохтаҗ тарафларына ярдәм итүдер. Муса мирза. Әйе, сүзе бик кулакка ятып бетми кебек күренә. Сезгә ничек, Җамал абзый? Җамалкыда. Ярый. Халык, ярый. Салих, мәгънәсе дөрес булмый, аңлашылмый бит. Халык, аңлашыла, шулай кирәк, шулай. Бер приказчик. Әле бу заманаларда байлар арасында хезмәтчеләрне гынахсыз җиргә рәнҗетүчеләр күбәйде. Аз гына ачуы килсә, куып чыгара. Менә мондый урынсыз җиргә хезмәтчеләрне рәнҗетмәүчеләргә дигән сүзне кушарга кирәк. Тавыш, юк. Берәү, яхшы хезмәт иткән кешене беркем дә рәнҗетмәс, кирәкми. Тавыш, кирәкми. Хәзрәт, ул инде мөселман кеше алай рәнҗетмәс инде. Гынах икәнлеген белә бит инде. Рәнҗетә икән, әле бит кыямәт бар. Сезгә Аллаһы Тәгалә аның өчен әҗерен бирер. Китап әйткән, гынахсыз зулым кылынган кешене сират күпереннән яшен кебек үткәрер дигән. Аның алдында инде иҗмахның ишекләре ачылыр дигән. Бер карт, әйе, сабыр итәргә кирәк шул. Приказчик, ник без генә сабыр итәргә кирәк? Кишләсәләр дә сабыр итәргәмени? Мулла, әйе, шуның өчен савабы булыр. Приказчик, байлар сабыр итсен, савабы аларга да булыр. Мулла, әй ахмак, күфер сөйлисең, тәүбә кыл. Китапка шамлысың. Тавыш, ташла, ни сөйлисең? Приказчик туктый. Муса мирза, соң җәмәгать шулай ярыймы инде? Халык, ярый. Муса мирза, икенче мәддәне укый инде. Салих укый. Шул максатыны тутырыр өчен
Җәмгыять мәктәпләр ачарга, кичке дәресләр ясарга, зурлар вә кечкенәләр өчен кирәкле һөнәрләр өйрәтергә юл ачачак һәм дә кирәкле китаплар бастырырга тырышачактыр. Муса мирза, бусы ничек җәмәгать? Җамал кода. Ул ниганда мәктәп дигән? Мәктәп бит урысча школ дигән сүз. Безгә школ кирәк түгел. Без, әлхәмдүлиллә, мөселман халык. Дөрес, школ кирәкми, кирәкми. Салих, мәктәп дип низамлы мәдрәсәне әйтәләр. Җамал кода, ул нинди низамлы мәдрәсә? Мөселманның низамлы буламыни? Бездә, әлхәмдүлиллә, низам юк. Халык кирәкми, школ кирәкми, низам кирәкми. Берәү туктагыз инде, җәмәгать. Низамлы мәдрәсә дигән сүз ул бик куркыныч сүз түгел. Мәсәлән, балаларның вакытлы сабакка килүләре, китүләре, аның соңында бергә шәрик булып укулары дигән сүз. Бу бит, хәзрәтләр, инде шәригатькә каршы түгелдер. Хәзрәт, әйе, ул инде шул мулла кем әхле гыйләманы кысу була инде. Мәсәлән, сабакны вакытлы ясыйк инде. Әлбәттә, бик вакыт инде намаз вакыты берлән йөри. Мәсәлән, инде иртә намаздан алып илә намазына кадәр диек инде. Ярый инде, үлем җитем булса, мәсәлән, бит җеназа намазы ахрысы фарыз бит инде. Әхле гыйләмә вакытлы дип җеназадан кала алмый шул инде. Мулла, тагы аш була, туй төшем була. Вакытлы булгач инде безгә шул бер җиргә дә бармаска кирәк була инде. Ул теге урысларныкы кеби вакытлы берлә кыңгырау кагып керергә, кыңгырау кагып чыгарга була инде. Тавыш, кыңгырау кирәкми. Шәриф бай, әле соң кыңгырау дигән кеше юк ләбаса. Менә шулай тәртипләбрәк укытсын дибез шул. Менә мин 7 ел укыдым. 12 һәфтияк туздырдым. Язуда танымадым. Шул инде, хәзрәтләр, минем язу тануым дип белүем гөнаһмыни? Хәзрәт, юк. Ишанда түгел, Шәриф абзый. Сез менә, әлхәмдүлиллә, укый алмасагыз да әхле гыйләмәне никадәр карадыгыз. Алла Тәгалә әҗрене насыйп итсен. Ул инде низамлы уку дигәч, ысул җәдидкә тарту була инде. Тавыш, ысул җәдид кирәкми. Муса мирза, ул мәктәп дигән сүзне мәдрәсә дип алмаштырыйк алай булса. Җәмәгать, шулай ярыймы? Мәзин, ул мәдрәсә дигәч инде ул шул яңа мәдрәсә ачу буламыни инде. Безнең шәһәрнең, әлхәмдүлиллә, мәдрәсәләре бар бит. Әле ул мәдрәсә булгач, мәсҗиде дә кирәк була инде. Шул вакытта мәхәллә айыру була инде. Үзегезгә мәгълүм бит, җәмәгать, әлхәмдүлиллә, мәсҗидләребез аһалисенә сыйдыра бит әле. Хәзрәт, әйе, ул инде, җәмәгать, шул бер мәдрәсәләребез, мәчетләребез берлә канәгатьләнү мәслихәт булыр инде. Берәү, хәзрәтләр, бит ул мәсҗид салу дин арттыру була инде. Ул саваплы эш инде. Хәзрәт, һәр җирдә түгел инде. Мөселман арасында фитнәгә сәбәп булса, файдалы түгел инде. Муса мирза, ул вәт, хәзрәтләр, әле мәдрәсә ачамыз дигән сүз түгел. Бер вакытны безгә мәдрәсә кирәк булса, мәдрәсәләр янып китсә, Алла казасыннан сакласын. Шул вакытта мәдрәсә салырга права алып калыйк димез. Вәт, халык, ул гакыл. Муса мирза, без инде аны бик нечкә уйладык. Ул мирза инде белми эшләми. Әле инде җәмгыять дип без рөхсәт ала алабыз. Тегеләй вәт, җәмәгать, мәдрәсә ачарга дип сорасаң, вәт, ул каһәр миссионерлар бу Муса мирза безнең башка бәла ачмасын дип куркалар. Вәт, алар бирмәсләр. Халык, алай булса калсын. Җамал кода, сәләфләр юлы берлә иман шарты укыта торган мәдрәсә диеңез. Салих, ансы нәрсәгә инде аның? Мин анда укырга кирсәм, мин ни иман шартын укыйм инде? Мин аны белмиммени? Җамал кода, белсәң укып күрсәт. Салих, мин монда имтиханга килмәгән. Җамал кода, менә алар бар да шулай. Бар да иман шарты белми. Халык, иман шарты укылсын. Берәү, җәмәгать, әбҗәтне калдырылмасын. Халык, дөрес калдырылмасын. Муса мирза, дөрес җәмәгать,
Имансыз эш булмый, әбҗәп кирәк. Син аны Салих әфәнде яз. Салих яза. Берәү, җәмәгать, менә бит әле, бу ел шул мәдрәсәгә инспектор керә дип һаман куркыталар. Без шунда инде аны беркетеп куйык. Инспектор кермәсен дип языйк. Халык, языйк. Муллалар, әйе, мәслихәт, Салих, җәмәгать. Бу әле бер җәмгыятьнең устава. Анда без җәмгыятьне нинди ясарга теләгәнне генә күрсәтәбез. Без бит инспектор кермәсен дип закон чыгара алмыйбыз. Без бит падишаһ түгел. Җамал кода, юк, кермәсен. Халык, кермәсен. Салих, мин дә керсен димим. Ләкин аны уставка язу мәслихәт түгел. Берәү, минемчә дә шулай җәмәгать. Ул алай булгач әллә ниндирәк булып китә инде. Без бит әле, әлхәмдүлилләh, менә шушы тугрыда министрга да прошение бирдек. Шул безнең файдага чыгар димез бит. Шулай булгач бу сүзне калдырырга кирәк. Мәзин, министр үз алдында, монысы үз алдында. Юк, монда да беркетеп куярга кирәк. Тавыш, анда да яз. Инспектор кермәсен. Салих яза. Җамал кода, ул анда кичке дәресләр дигән. Ул ни дигән сүз була инде? Салих, менә яшь вакытында укый алмаган кешеләргә, көндез вакыты булмаенча укый алмый торган кешеләр өчен кичләрдә сабак укытулар инде. Берәү, ул кичке сабак була инде. Сүрәләр бикләү, иман шартын ятка алу, дыгалыклар өйрәнү була инде. Салих, ул гына түгел, язарга, укырга да өйрәтелә. Мәзин, ул чакта ничек булыр икән инде? Ул алай кичке сабак булмый була инде. Ул инде урыслар шарак була инде. Ул инде искедән калган гадәтнең киресе була. Әле бит кичке сабакта вирдлар өйрәнү, сүрәләр ятлау була инде. Бу башка була инде. Белмим инде, моның хакында китап ни әйтер. Берәү, мондый эшләр соң хәзрәтләр пәйгамбәребез заманында булганмы инде? Хәзрәт, анысы шөбһәле инде. Җамал кода, ул алай шөбһәле дә булса, аны калдырып торыйк. Халык, калдырыйк. Салих, юк, аны калдырырга ярамый. Менә хәзер укыйсы килә торган зур кешеләр бар. Ул шулар өчен инде. Берәү, мин белдем. Бу урысларның теге воскресный школлары була икән. Ул кирәкми. Халык, юк, кирәкми. Шәриф бай, туктаңыз әле җәмәгать. Мин аның нинди икәнен белмим. Менә шундый укыта торган җир булса, мин яшь вакытымда укырга өйрәнгән булыр идем. Берәү, школ булса дамы? Шәриф бай, школ булса да. Халык, юк, безгә школ кирәкми. Муса мирза, бу да җәмәгать үземезчә гакыл берлә эшләнгән. Без аны теге каһәр кафирләрне алдарга дип эшләдек. Алар тик менә, булар безнең кебек укытырга тели икән дисеннәр. Без тотарбыз да үзебезчә укытырбыз. Без кичке сабак ясарбыз. Ул җәмәгать безнең эш. Халык, дөрес. Мирзача булсын, мирзача. Берәү, юк җәмәгать. Ул кичке дәресләр дигән сүзне кичке сабаклар дигәргә кирәк. Салих, дәрес берлә сабакның аермасы юк. Ул барыбер. Берәү, юк җәмәгать. Буларның ул дәрес дигәннәрендә минем шөбһәм бар. Аларның максутлары кичке сабак булса, ник алар үзләре кичке сабак димәгәннәр? Моның арты хәерле булмас. Мәзин, монда тагын бит әле эшнең дин ягы бар. Салихка күрсәтеп. Менә бу әфәнделәр инде дингә илтифат итмәсәләр дә, безгә дингә бик нык ябышмаенча ярамый. Әлхәмдүлилләh, динебез дин ислам. Шуның шиқранасыны белергә кирәк. Тавыш, бик дөрес. Мәзин, шулай булгач, китапларда әйтә. Кич берлә намаз нияз берлә мәшгуль булсын ди. Дөнья булгач, төрле хәл була. Җәмәгать кайвакыт намаз казага кала. Ул кич берлә дәрес укылса инде, намазлар каза кылып булмый инде. Ул намазыны калдырырга ярый дигән сүз була инде. Бу бит җәмәгать намазны җиңелгә санау була. Ул бит кефер инде. Тавыш, дөрес. Бер яшь бай. Мәзин әфәнде әле бик эшкә кереп китте. Мәзин аны бүлеп.
Безгә эшкә кермәенчә ярамый. Без мулла мөәзин кайгыртмасак, динне кем кайгыртыр инде? Яшь бай, дин кайгырту бик яхшы эш. Ләкин һәр нәрсәдән дингә зарар китереп чыгару ярап бетми. Кич берлә дәрес укуда диннең кай тарафына зарар була? Хәлфә, ансы инде аның укытуында. Сәләфләр юлы аяк астына тапталмаса, кич укуда зарар булмас инде. Безнең Дамилла да Тәбәррәк китабына кич караучан була иде. Кич зиһен ачык булучан дия иде. Салих, алай булса, бу мәттә ярыймы инде? Җамал кода, яле тагын бер укалы? Салих укый. Шул максатыны тутырыр өчен җәмгыять, мәктәпләр, берәү мәктәп түгел, мәдрәсә бит. Салих, ансы шулай калды бит. Халык, юк, мәдрәсә. Салих, алай булса, менә булай була инде, укый. Шул максатыны тудырыр өчен җәмгыять иске иман шарты һәм әбҗәд укыла торган мәдрәсәләр ачарга, кичке дәресләр ясарга, зур вә кечкенәләр өчен һөнәрләр өйрәтергә юл ачачак һәм дә кирәкле китаплар бастырырга тырышачактыр. Җамал кода, монда җәмәгать бер бик зур эш бар икән әле. Китаплар бастырырга дигән. Бу инде китаптан мурат монда бәдәвам булмый инде. Салих, китап бәдәвам гына түгел, кирәкле китапларның барысы да. Җамал кода, юк, бәдәвам инде. Әле бит шул бәдәвамны бастырмыйлар шул инде. Менә шушы җәмәгать шуны беркетеп куярга кирәк. Ул андый бастырмау булмасын. Берәү Муса мирзага, син мирза аны инде башкача сөйлә. Без бәдәвамсыз ничек торыйк? Балаларыбыз ни укыр? Яна берәү. Җәмәгать, бу бик зур эш. Аллаһы Тәгалә ярдәм бирсә, без шуны шулай итик инде. Ул кирәк китаплар урынына бәдәвам гына дисәң яхшы булыр. Бәдәвамнан кирәк китап юк бит. Халык, шулай. Мулла, җәмәгать, бит бу мохтасарда китабы җаһитне бастырмый башладылар. Шуны да кертик инде. Халык, кертик. Салих, ул инде кирәкле китап дигәч, шунда барысы да керә. Ник аны бәдәвам дияргә кирәк? Халык, юк, бәдәвам диик, бәдәвам. Бер мулла, җәмәгать, менә бу урыс халкы әле рәдди нәсара китапларını бастырырга рөхсәт бирми. Мисал инде, ул аларның диннәренә рәдди кыла торган китаплар. Ул бик файдалы инде. Аларны берсе укыса, хидаят тапмаенча калырлык түгел инде. Менә шуны да җәмәгать кертик инде. Менә минем үземнең дә шул миссионерлар берлә мөназара хакында язган нәрсәләрем бар. Халык, куркалармы? Безнең диннән куркалармы? Кертик. Муса мирза, менә җәмәгать, без шуларның барысын да уйлаган. Ул бәдәвам дисәк, теге каһәрләр, хәзер бу Муса мирза нишли дип киртә салмасын дибез. Җамал кода, бәдәвамнан башка тора алмыйбыз инде, Муса мирза. Мин Җамал абзый беләм. Мин бик күп укымасам да, әлхәмдүлиллә, мөселманга ни кирәкне беләм. Мин аны әллә кайчаннан кайгыртам. Әле кичә генә шуның хакында банкның башы берлә сөйләштем. Иван Васильевич, закон юк бит дим. Ник дип сорый. Мин тегеңнәр закон ачып күрсәтәм. Син ди Муса Сапич, безнең профессорлардан күп беләсең ди. Синең сүзне тутыру авыр инде. Миссионерларга көч була инде. Әйдә синеңчә булсын, бәдәвам пасылсын инде ди. Менә ул белеп йөрткәч ниләр була. Халык, рәхмәт мирза, рәхмәт. Муса мирза, әле тагын хәзрәт миссионерлар берлә мөназара кылышу тугрысында сөйләде. Ул бит минем эшне күптән тырный. Әле шул арада гына без шул банкта сөйләшеп киттек. Мин үзебезнең динне артыклыгыны сөйләгәч шаккаттылар. Барысы да Муса Сапич, без бүген мөселман булыр идек. Ярамас кына диләр. Салихка 3нче мәттән укы. Салих укый. Җәмгыятьнең члены булу өчен елына 10 сум түләү тиештер.
Гомерлек члены булырга килгән кешеләргә бер юлы 300 сум түләргә тиештер. Монысында инде һәммә җире ачык күренә. Моны сөйләп торырга урын юк инде. Бу һәммә җәмгыятьтә дә шулай була инде. Бер хәлфә. Монда инде менә хәзрәтләр, мин шилин дигән сүзне аңламыйм. Ул инде әле безнең духовный собраниеның шилиннәре бар бит. Ул шулар кеби мирза була дигән сүз миндә. Алай булса инде җәмәгать, мин риза түгел. Имтиханга барган һәркемгә мәгълүм бит. Андагы мирзалар шәкертләрнең кәвешләрен яшереп йөдәтеп бетерәләр. Һәм дә үзләре шәргы шәрифка сыймый торган киемнәрдә йөриләр. Берәү. Ул мирзалар шәкертләренең кәвешләрен яшермәсен дигән сүзне шушында кертсәк ярамасмы җәмәгать? Мулла. Юк. Ансы мәслихәт түгел. Мөфти хәзрәттән яхшы түгел. Без бит һәммәбез дә аның кул астындагы кеше. Мәзин. Ул шилин дигән сүз монда собрание шилины дигән сүз түгел инде. Бу урысча инде. Менә безнең окружной судка ант иттерергә барганда шилин суда дигән кешеләр була. Шулар кеби буламы инде? Берәү. Ул шул безнең мөселманнар инде. Шул шилин суда кеби әллә нинди укалы киемнәр киеп йөрергә тиеш булыр микән? Ул бит безнең шәригатьтә хәзрәтләрдән узып булса да, әйтим, көмеш кием кияргә ярамый. Хәзрәт, әйе, алтын, көмеш, ефәк нәрсәсе ирләргә мәмнүг инде. Мулла, ул шилин дигәне мәзин урыс лөгате булмаска кирәк. Мәзин, урысча. Мин бит урысча беләм. Мин бит 18 елдан бирле окружныйга антка йөрим. Хәлфә, ул урысларда истигъмал кыйлынса да, Әндәлес гарәпләреннән кергән булырга кирәк. Ул асылда җәлин булырга кирәк. Ләкин урыс халкында җ хәрефе булмаганга аны шилин дип әйтәләр. Хәзрәт, әйе. Ул урысларның һәр нәрсәсе гарәпләрдән алынган инде. Хәлфә, ул инде ул вакытта Жәлән Яҗлүнидән килгән буламы? Дәрәба Ядрибу бабыннан. Хәзрәт, юк. Ул фигыль вәзендә бит. Исме сыйфат була инде. Дараба Ядрибудан түгел инде. Хәмидә Яхимудан булырга кирәк. Берәү. Аның инде бу гарәпчә мәгънәсе ничек була инде, хәзрәтләр? Хәзрәт, менә монда Шәриф абзый лөгать китабы булса яхшы булыр иде. Бар микән? Мулла, Әхтәридә юк. Укыянуста булмаса. Бер яшь егет. Бездә укыянус бар. Хәзрәт, китер әле, яшь бай. Хәзрәтләр, ул бер дә гарәп сүзе түгел. Ул урыс сүзе. Шилин дигән сүз, әгъза дигән сүз. Мәсәлән, алар кулны шилин диләр. Шул арада егет китап китерә, муллалар карарга тотыналар. Шуның өчен бу сүзне әгъза дигән сүз берлә алмаштырып була. Һәм дә китап карарга ихтыяҗ да калмый. Берәү, китап карауның зарары юк. Без һәммә эшебезне китап буйрыгынча йөртергә кирәк. Муллалар мыкыр-мыкыр сөйләшеп китаплар актаралар. Муса мирза, әйе, без шул китап Коръән өчен вәт инде тырышабыз. Хәзрәтләр карасыннар. Салих янына бер кеше килә. Алар янына Муса мирза килеп. Килкеме, Салих әфәнде? Вәт, менә мин шулар берлә 12 ел торам. Вәт, мин шуларны латлап килгән кеше шул. Вәт, эш булсын, милләткә файда булсын дип тырышабыз. Салих, мин булай тырышудан файда булыр дип белмим. Без укыган кеше аларның наданлыкларына карап, үзебезнең эшебезне аларның наданлыкларына муафиq итеп эшләмәенчә, аларның эшләренә үзебезнең белүебезгә карап эшләргә кирәк. Аларны үзебез баскан баскычка кадәр күтәрергә тырышырга кирәк. Муса мирза, мин дә вәт аны беләм. Ул вакытта вәт алар берлә дошман булырга кирәк. Алар вәт безгә кире күз берлә карый башларлар. Салих, карасын, аюдан курыккан урманга бармый. Муса мирза, минем вәт җәмәгать бар. Минем вәт аларны тәрбия классы бар. Вәт аларны шул дин берлә бутамасан кузгатырда хәл юк. Үзенә шулай кирәк икән, шулай итсен. Ник мин үземнең мазамны китәреп аларга каршы килим? Мин аларга шулай дип кул куеп торган кеби күренәм. Эшемнән мин гел сезнең кебек. Яшь кеше, ансы шулай да бит. Аннан бер нәрсә дә чыкмый. Ул бит бу урында таптау гына була. Салих,
Хезмәт итәргә теләсәң шул, авыр йөкне өстерәргә кирәк. Шушы Иделдә ләмке тарткан бурлаклар кеби, аны агымга каршы сөйрәргә кирәк. Агым астына ул үзе дә бара, Муса мирза. Вәт, алар надан, алар бай. Вәт, алар кулында, акча алар кулында. Салих, бездә гыйлем бар, бездә аңлау бар, Муса мирза. Шулай. Вәт, шуның өчен алар безгә үзләренең наданлыгыннан пошлина түләргә кирәк. Безнең гыйлемебез бергә файдаланырлардырмы? Безгә процент түләргә кирәк. Салих, бу тире сату түгел, Муса мирза. Шулай ул. Вәт, хәзер мин шул Җамал байга каршы килсәм, ул вәт миңа мәңге дошман була. Ул вәт хәзер минем юлга киртә сала. Мин аңарга аның яклы күренсәм, мине вәт ул үзе кебек күрә. Мин үземне ныгытып еткәч, вәт киләм дә, юк, нисми Җамал абзый, синеңчә түгел дим. Бу әле латлау гына, латламаенча ярамай. Муллалар сөйләшә башлыйлар. Муса мирза китә. Салих, бигрәк былчырак кеше. Яшь бай башын селкей. Хәзрәт, монда булмады. Шул арада зур поднослар китереп чәй урыны хәзерлиләр. Самавар чыгаралар. Муса мирза, бу мәттәне Җамал абзый кабул итикме инде? Халык дәшми тора. Бу кирәк инде. Бу тегеләрнең борынына сугар өчен ясалган инде. Халык, кабул итик. Халык тырып йөри башлый. Салих берлә яшь бай бергә торалар. Муса мирза Җамал кыда янына килә. Аның янына тагын берничә кеше җыела. Салих берлә яшь бай көлеп торалар. Муса мирза, менә әле тегеләр берлә сөйләштем. Аларның күңел каралган, вәт Җамал абзый, иман нуры качкан. Вәт, алар безгә мишайт итәләр. Әле шуларны үгетләдем. Дин вәт бар дидем. Синең динең кирәкми ди? Вәт, ул андый сүздән Алла сакласын. Җамал кыда, алар кафир инде, кафир. Халык, кафир. Муса мирза, вәт, шулар ук миңа дошман булып йөри. Бер яктан тегендә миссионерлары, бер яктан булары. Муса мирзаң гына чыдасын инде. Халык, рәхмәт инде, рәхмәт. Шул арада бер кеше килеп керә. Кеше, хәзрәтләр, җиназаны алып килделәр. Муллалар торып, җиназа укып җибәрик инде алай булса. Мулла, тәһарәте булмаганыңыз, тәммим генә кылыгыз. Паласка киемгә тәммим дөрес дигәннәр. Берничә кеше кулларыннан сугып тәммим кылалар. Хәлфә, җәмәгать, тәммим кыйлып бетерүчеләрне көтик инде. 5-6 кешенең паласлардан тузан чыгарып тәммим кылуларын туктап көтә башлыйлар. Пәрдә төшә. Гаяз Исхакый. Җәмгыять. 2нче пәрдә. Шул ук өй, шул ук бүлмә. Өстәл өстендә самавар вә башка әйберләр беренче пәрдә ахырында хәзерләнгән көе торалар. Бикә, кешеләр чыгып киткәч тә, сценага каршы ишекне сызык кына ачып карап. Беркем дә калмаган икән, сценага чыга. Өстәл янына килеп әйберләрне, ашамлык эчемлекләрне урыныннан кузгата башлый. Әсмә, килен, кычкыра. Бер ишектән алъяпкыч япкан асрау, икенче ишектән килен килеп керә. Тизрәк булыңыз, тизрәк, хәзер керәләр. Ул ирләрни, чәй урыны хәзерли беләләрме ни? Иң кадерле әйберләрне муллалар алдына куйганнар бит. Тегеләр өстәл янына килеп торалар. Бер көндә шул муллалар әфлисун, вареньеларымны барсын ашап бетереп киттеләр. Киленгә, нәрсә карап торасың? Күчер әйберләрне, әллә моны Казан дип белдеңме? Үзе тәрәзә янына килеп, тәрәзәдән карап. Варенье савытларыны кыдаларга якын җиргә куегыз. Муллалар алдына шикәр савыты берлә лимон куегыз. Как тешләрне Вахид кыда урынына куеп, как теш урынына чүрәкләр куеңыз. Асрау берлә килен рәтлиләр. Килен, монда шул әнкәй чүрәк бөтенләй юк. Бикә тәрәзәнең парын сөртә. Алып килеңез. Асрау, бу көнгә чүрәк юк шул. Бикә, кичәге булса ярамаганмы ни? Ул әллә нинди гомерендә тамагы туймаган кәлфәләрне бүген генә туйдырырсыңмы ни? Асрау чыгып китә. Килен һаман әйберләрне маташтыра. Мискин, никадәр бала чагасын ятим калдырды. Килен икенче тәрәзәгә барып,
Кара, бик кызык икән. Әнкәй, мин җеназа намазыны күргәнем юк иде. Бикә, бик якын килмә. Хәзер сәлам бирәләр, йөзеңне күрә башларлар. Килен, юк әнкәй, монда тәрәзә парлы. Бикә, әнә синең турыда ул бит Салих бай углы. Шулар бит безгә кызларыны бирергә теләгәннәр иде. Үзеңне күрмәсен. Киленнәре тай кеби тәрәзәгә атланып, ирләр карап тора дип сөйләп йөри башлар. Килен бераз чигенеп, әнкәй, әнә ул 3нче сафтагы кырыйдагы карт кем? Бикә, ул Җамал кода. Килен, шулмы ни? Гел кычкырышып торды. Бикә, син аларның сүзләрен тыңлап тордыңмы ни? Башка эшең юк шул. Башка киленнәр кеби кулыңны сызганып аш өеңдә йөрсәң тыңларга бушамас идең. Килен, юк әнкәй, мин чәй биргәндә генә ишеттем. Бикә, ирләр сүзене тыңлау киленнәр эше түгел. Килен, әнә сәлам бирәләр. Әнкәй, ул яшь егет кем әнә синең турыңда? Бикә, сиңа нәрсәгә? Кызыктыңмы ни? Килен кызарып. Тегеләй генә сорыйм. Бикә, керәләр. Шул арада асрау зур тарелка берлә чүрәкләр китереп куя. Бикә тагы өстәл янына килеп, килененә карап. Сине аналарың нигә өйрәттеләр? Тагы шул муллалар алдына балымны куйганнар. Бүләк балымны шул бирәннәргә ашатырга дип саклаган идем инде. Урынны алыштыра асрауга. Нәрсә карап торасың? Шәриф абзыеңа теге тай итене китер. Асрау чыгып китә. Бер вакыт варенье алып килеп киленгә. Менә шушы теге пишмакка куй. Анда бай балалар утыра. Үзеңне уңмаган икән дип гаеп итеп китәрләр. Бер варенье савытына карап. Карасана, нәрсә куйганнар? Мин бит сезгә кура җиләк вареньесы дидем. Сез нәрсә куйгансыз? Килен, әнкәй, анда кура җиләге вареньесын мин таба алмадым. Бикә, таба алмагансың. Таба алмагансың. Бу шул атаң ие түгел, монда күзеңне ачып йөрергә кирәк. Сез мине шулай итеп уятка калдырмакчы буласызмы ни? Менә бар, ал моны. Килен чыгып китә. Бер нәрсә белмиләр. Аларга берни дә түгел. Минем бит бирәсе кызым бар, өйләндерәсе угылым бар. Аларның ике ятып бер тешләренә керми. Асрау бик зур агач табак берлә бик күп иелгән тай итен алып кереп өстәлгә куя. Ишектән аяк тавышлары ишетелә башлый. Бикә асрауга карап. Самавырың нинди? Ичмасам сөрт азрак. Үзе китеп ишектән карап тора. Асрау кыз самавыр сөртә. Ишектә баягы халык дөбердәшеп керә. Асрау кыз чыгып китә. Мулла сөйли керә. Алла Тәгалә мөнкир-нәнкир җавабыны җиңел кылсын инде. Хуҗа углы, яңез, утырыша башлаңыз. Шул арада ишектән варенье савыты күтәреп килен килеп чыга да, халыкны күреп бик тиз борылып керә. Бөтен халык ишеккә таба карап тора. Хуҗа углы ишек янына барып, бик каты иттереп ишекне яба. Берничә кеше җыелып сөйләшәләр. Берсе: "Син күрдеңме?" Янә берсе: "Күрдем." Берәү: "Матур бит." Янә берәү: "Күкрәк тә шәп икән. Казан кызлары шулай булучан инде." Берәү: "Юк шул, бик нечкә чыра кеби, тотар җире дә юк. Безнең кызлар ичмаса кычакка сыймаслык була." Янә берәү: "Өс-баш шәп бит." Берәү: "Казаннар алар киенә белә инде." Алар янына хуҗа углы килеп, "Хушыңыз, хушыңыз", чәй янына китә башлыйлар. Хәлфә үз-үзенә генә: "Ахмак, баҗмал икән, күңелгә вәсвәсә төшерде." Бар да чәй янына утырышалар. Шул арада тагын килен кергән, ишек сызык кына ачыла башлый. Хуҗа углы барып бик нык шап иттереп яба. Бер яшь кенә кеше икенчесенә: "Берсенә берсе көнли." Икенчесе: "Казан кызлары бит алар үткен була, көнләрсең шул." Хуҗасы икенче ишекне барып шап иттереп яба. Хуҗа углы чәй ясарга тотына, муллалар ашарга тотыналар. Шәриф бай кулына пычак күтәреп ит ашарга тотына. Бөтен зал авыз чыпылдавы берлә тула. Шәриф бай: "Менә хәзрәтләр инде шул элегәре гөләмәләрне уку юлында хезмәт иткәннәрдер бит. Без дә менә шулай итеп укырга юл ачуыбыз берлә сәләфләргә охшый торганбыздыр бит." Хәзрәт: "Әйе, Ибне Хаҗиб 14 яшендә дәрес укыды дигәннәр." Шәриф бай: "Алай булса, без шул инде сәлифләр юлыннан чыкмаган буламыз. Җамал кода ишетәмсең?"
Җамал кода, ишетәм. Менә шулай булса да, кәбир хәзрәтләр, вәли хәзрәтләр, менә мондый обществолар ачмыйлар иде шул. Ярый, хәерле булсын инде. Хәзрәтләр гөнаһсыны өстләренә алсалар, безнең гавамның эше түгел инде. Хуҗа, ашый сөйләңез. Хәзрәтләр, ашыймыз. Берәү, хәзрәтләр, менә минем бер сүз сорыйсым бар иде. Хәзрәт, я хуш. Берәү, менә инде хәзрәт, әле китапларда Хәзрәти Мусаның таягы бар диләр. Хәзрәт, әйе, теләсә аждаһа булган, теләсә җылан булган, теләсә яфрак ярып хөрмә биргән. Теге кеше, менә шул агач нинди агач булган инде? Мин әле шуның хакында хәлфә берлә сөйләштем. Ул миңа җавап бирә алмады. Ул инде ысул җәдид хәлфәсе, бәлки белми дә торгандыр. Ул таяк хәзрәт бит артыштай агачыдыр инде. Артыштан бит әле җен кача диләр. Мулла, юк, ул оҗмах агачы. Аны Җәбраил фәрештә Адәм атамызга биргән. Аннан Хәзрәти Мусага калган. Теге кеше, алай икән. Бу соң инде хәзрәт артыш агачыннан һәр төрле җен, шайтан кача дигәнме инде? Хәзрәт, әйе, аның хуш исенә шайтан чыдый алмас дигән. Аның исенә шайтанның йомыркасы чыдый дигән. Салих, соң ул алай булгач, менә бу төн ягы тарафларында, Архангел, Вологда губерналарында, артыш агачы бик күп җирләрдә шайтан бер дә булмаска кирәк инде. Халыкның бер төрлесе көлә. Мулла ачуланып, ахмаклар, ул көлкеме? Китап сүзеннән көләләрме? Җамал кода, алар менә шул, китапны эшкә алмыйлар. Менә шул, без дә шуларны күреп бара тора шушындыйлар берлә дөнья тулып китеп ахыр заман булмасын димез. Тегеләргә карап, ичмаса тәүбә кылыңыз. Тегеләр тагы көләләр. Менә хәзрәт, булай шаркылдап көлүп бер китапта ярамый торгандыр. Хәзрәт, юк, ул инде урыс эше. Һәр көлүеннән китап 70 мең шайтан яратылыр дигән. Халык чәй. Берәү, соң бу хәзрәт, шайтан ничек ярала инде? Аларның да ире хатыны буламы? Хәзрәт, ул анда 2 риваят бар. Берсе шайтан йомырка сала дигәннәр, йылан кеби. Шул йомыркасыны йота да, шуннан шайтан балалары туа дигәннәр. Бер риваятта инде шайтанның бер аягы ир, бер аягы хатын, шуннан һәр көнне 70 мең шайтан туа дигәннәр. Мулла, аннан соң һәр бидгать эштән 70 мең шайтан ярала дигәннәр. Җамал кода, менә хәзрәт, безнең инде бу обществомыздан да шайтан яралмас микән? Хәлфә, анысы инде Алла эше, Алла хәерлегә боерсын. Берәү, соң хәзрәтләр, бу инде шайтаннарның туе буламы? Хәзрәт, була. Китап әйткән, аларның туенда 70 мең ир, 70 мең хатын зина кыла дигән, 70 мең мичкә исерткеч ишелер дигән. Аларның туена очраган кеше һәлак булыр дигән. Теге кеше, менә бит әле хәзрәт. Безнең шайтан туе дигәнебез бар, ул шул шайтанның никах мәҗлесе буламы инде? Хәзрәт, әйе, ул шул шайтаннарның биюе була инде. Ләкин шайтан никахы диергә ярамый. Аларның никахы юк. Никах, әлхәмдүлиллә, әхли исламда гына. Берәү, хәзрәтләр, менә бит, пәйгамбәребез Мәккәдән Мәдинәгә киткәндә гар тишегенә кергән. Шунда аның өстенә үрмәкүш оя ясады дигәннәр. Шул үрмәкүш ата үрмәкүш булганмы? Анамы? Хәлфә, ана үрмәкүш. Килен ишекне тагын аз гына ачыла. Хәзрәт, минемчә ата булырга кирәк. Әле бит шәригать ирләрне хатыннардан артык күрә. Аллаһы Тәгалә инде пәйгамбәребезне коткарырга әлбәттә ата үрмәкүшне җибәргән булырга тиеш. Мулла, ул мәсьәлә әле тәмам ап-ачык мәгълүм түгел, гөләмәнең монда ихтилафы бар. Җамал кода, менә хәзрәтләр, бу бит бик зур эш инде. Гавам аңларлык иттереп инде шул үрмәкүшнең анамы, атамы идекене бәян кылып, җомгаларда вәгазь сөйләсәгез яхшы булыр иде. Мәзин, аны инде китап иттереп, рисалә иттереп бастырырга яхшы булыр иде. Бу кирәк инде. Хәзрәт, әйе, мәслихәт. Берәү, соң анда бит әле күгәрчен дә булган. Ул күгәрчен хәзер сәламәтме, әллә үлгәнме инде? Ишек тагы ачыла төшә. Халык ишеккә таба карый башлый.
Хуҗа углы барып, тагы бик нык иттереп ишекне яба. Хәлфә көлеп: "Шул кадәр зур урынга мөстәхик булган күгәрчен үләме соң инде ул, хәзрәт?" "Юк, аны пәйгамбәребезгә гыйшкыннан вафат булды дигәннәр. Берәү: "Хәзрәт, ул үрмәкүч берлә ул күгәрчен оҗмахка керерләр микән инде?" Мулла: "Керерләр. Китап Хәзрәти Салихның тәвбәсе, Хәзрәти Галимнең дөлдөле, гар тишегендәге үрмәкүч һәм күгәрчен керерләр дигән." Берәү: "Аларга да хур кызлары булыр микән?" Хәзрәт: "Китап булыр дигән." Һәммәсе чәй эчәләр, яшьләр көлеп утыралар. Салих: "Калган матдәләрне укыйммы, Муса мирза? Хәзрәтләр чәй эчә-эчә сөйләрләр, укы." Салих кәгазьне алып халыкка карап укый. Җәмгыятьнең эшләрене карар өчен 10 кешедән мөрәккәп бер правление сайланачактыр, һәм дә аның расходларını тикшерер өчен 3 кешедән мөрәккәп ревизионный комиссия сайланачактыр. Халык: "Бу ярый. Салих тагы укый. Правлениегә һәм ревизионный комиссияга сайлаулар вә башка җәмгыятьнең эшләре җәмгыятьнең гомум мәҗлесендә каралачаклардыр. Һәм дә күп тавыш алган кешеләр сайланган хисап кылынып, аз тавыш алганнары сайланмаган хисап кылыначак, һәм дә күп тавыш алган кешеләр җәмгыять тарафыннан кабул ителгән хисап кылыначаклардыр." Җамалкыда: "Ул ни дигән сүз? Менә хәзрәтне сайламакчы булырбыз. Ул аз тавыш алса, ул сайланмасмыни? Ул мөселманлыкмыни?" Салих: "Әйе, хәзрәт аз тавыш алса сайланмаган була шул." Җамалкыда: "Ул хәзрәтләр сайланмагач, ул нинди мөселман җәмгыять була соң инде?" Салих: "Ул хәзрәтләр сайланмаган мөселман җәмгыяте була." Халык: "Андый җәмгыять кирәкми. Без хәзрәтләрдән калмыйбыз." Салих: "Җәмгыятьләрдә башкача булмый. Алай булгач, ничек иттереп сайларга кирәк?" Җамалкыда Салихка: "Менә син күп тавыш алсаң, син сайланган буламсың?" Салих: "Әйе, мин күп тавыш алсам мин, син күп тавыш алсаң син." Берәү: "Алай булгач, син үз дуст-ишеңне җыярсың да үзеңне сайлатырсың." Салих: "Шулай шул. Син дә үз дуст-ишеңне җый да, син үзеңне сайлат." Теге кеше: "Миннән булмый, минем үз эшем бар." Җамалкыда: "Минем берлә синең хакта шулай да булсын. Бу хәзрәтләр хакында ничек алай итәргә ярый? Ул бит хәзрәтләрне мыскыл итү була. Әхле гыламаны аяк астына салып таптау була. Бу бит әл-гаязы билля көфер була." Хәзрәт: "Әйе. Җамалкыда: "Бөтен мөселманның гыламасы мөселман җәмгыятенә сайланмасын имеш тә, әллә нинди тар балаклар сайлансын имеш." Салих: "Хәзрәтләр сайланмасын дигән кеше юк. Сайлансын. Әгәр халык аларны ярата икән, аларга шар ярырлар, аларны сайларлар. Яратмый икән, сайламаслар." Җамалкыда: "Соң син хәзрәтләргә шар салырсыңмы?" Салих: "Минме? Мин юк." Җамалкыда: "Менә әйтеп тә бетерде. Менә ул вакытта шуның кебиләр әллә ничекле җыелырлар да хәзрәтләрне төшереп калдырырлар." Салих: "Хәзрәтләр дә үзләре кебиләрне җыйсыннар да безне төшереп калдырсыннар." Мулла: "Юк инде, бу матдә әхле инфакның таралуына сәбәп булыр." Муса мирза: "Минемчә, җәмәгать, бу бик кирәк матдә. Вәт без хәзрәтләрдән башка тора алмаганны беләбез. Без аларны үзебез сайларбыз." Хәзрәт: "Ярый, мирза әфәнде, сез шулай. Замана хәзер үзгәрде, төрле кеше бар. Безнең дустан битәр дошман күп." Җамалкыда: "Тагы җәмәгать, әле менә ни бар икән? Ул инде күп тавыш берлә кабул ителер дигән. Менә шундый кешеләр җыелырлар да, анда әхле гыйләма да булмагач, күп тавыш берлә хатын-кыз качмаска ясарлар. Без шуңарга риза булыйкмы инде?" Бөтен кеше киленнең ишегенә борылып карый. Бер бай: "Монда бер нәрсә дә юк инде. Җәмгыятьнең мәгънәсе шул инде. Халык бер кешене яратса, аны сайлый, яратмаса юк." Җамалкыда: "Ул чын мөселман булса дамы?" Бай: "Чын мөселман булса да. Шуның өчен сайланасы килгән кеше халыкка ярарга тырышырга кирәк." Берәү: "Җәмәгать, әле монда тагы куркынычлы җире бар.
Безнең җәмгыятькә миссионерлар язылырлар да, үзләре теләгәнчә күп тавыш берлә эш йөртә башларлар. Менә тотарлар да мәктәпләргә урысча укытырга ясарлар. Без шуның берлә үземезгә бәла генә алмыйк. Җамал кода, тагы тотарлар да күп тавыш берлә безнең мәктәпләремезгә тәре куярга ясарлар. Берәү, тагы менә аларның пасхаларында шушка ите берлә авыз ачу бар инде. Алар безнең мәктәпләрдә шушка ите ашарга кертерләр дә, бик күп тавыш берлә балаларны шуны ашарга ясарлар. Аннан илгәре уенчык итеп кенә, аннан ары чынлап та чиркәүләренә алып китә башларлар. Без шуңарга риза булыйкмы инде? Халык: юк, кирәкмәй. Теге кеше: руза вакытларында күп тавыш берлә балаларны руза тоттырмаска ясарлар. Мәзин: куркыныч хәлләр инде. Яшь бай: монда җәмәгать сезне әллә ниләр сөйләп куркыттылар. Имеш, алар күп кеше безнең җәмгыятькә язылып үзләренчә эш йөртмәкче булалар имеш. Илгәре алар язылмыйлар әле, язылсалар бик ярар иде. Аларның үз эшләре башларыннан ашкан. Аннан язылалар икән. Алар 10 язылса, без 20 язылырбыз. Алар 20 язылса, без 40 язылырбыз. Шулай итеп, аларны җиңәрбез. Тагы алар языла да икән инде. Ул вакытта алар безнең балаларның рузасын ачтыру. Безнең балаларыбызга шушка ите ашату кебек куркулар, бик урынсыз куркулар. Алар бит миссионерлар булсын да, алар шайтан түгел. Аларга синең руза тотмавыңнан, 5 вакыт намаз укымавыңнан файда юк. Халык тавышлана. Мулла: бар инде. Бер мөселманның күңелен каралуларга алар шатлана инде. Җамал кода: шатлана. Менә үземездә генә тора торган еврей гына әле кем булсын? Шул. Әле менә Казанда мөселман кызлары гимназиядә укыйлар дип шатланып сөйли. Халык: юк, кирәкми. Муса мирза: юк, бу мәддәне җәмәгать без ташларга кирәк. Теге каһәрләр бу Муса мирзага аяк чалык дип килеп язылып, чынында безне хур итмәсеннәр. Халык: шулай. Берәү: моның урынына правление әхле исламның мәслихәт күргән эшене эшләр, әхле исламның мәслихәт күргән кешесе сайланыр, әхле гыйләмага юл бирерләр дияргә кирәк. Халык: шулай. Яшь бай сөйләргә тели. Салих яшь байга: тимә, үзләре теләгәнчә кылансыннар. Яшь бай утыра. Җамал кода: шулай кирәк. Салихка син шуны яз. Салих: җәмәгать, соң шуңарга ризамы? Халык: риза. Муса мирза: син, Салих әфәнде, аны тагын укып кара әле. Салих укый. Җәмгыятьнең правлениесенә әхле исламның мәслихәт күргән кешесе сайланыр. Әхле гыйләмага юл бирерләр. Правление әхле исламның мәслихәт күргән эшләрен эшләр. Мулла: әхле гыйләманың төрлесе бар бит. Әүвәл бит пәйгамбәребез заманасында да монафиклар булган. Менә шунда әхле гыйләмадан элек сөннәт юлында гамәл кыла торган дигән сүзләрне арттырырга кирәк. Җамал кода: шулай. Хәзрәтләр авырга алмасын, мулла мөәзин арасында да төрлесе бар. Салих: алай булса менә булай инде, укый. Җәмгыятьнең правлениесенә әхле исламның мәслихәт күргән кешесе сайланыр. Сөннәт юлында гамәл кыла торган әхле гыйләмага юл бирелер. Тавыш: яхшы. Муса мирза: шуның берлән биттеме инде, Салих әфәнде? Салих: битте. Муса мирза: алай булса инде, хәзрәтләр, тагы бер фатиха биреңез инде. Хәзрәт: яңыз. Кул күтәрәләр. Аллаһы Тәгалә һәр мөэмин мөселманга 7 иҗмак ишеген ачык кылсын. Халык: амин. Һәммәгезгә иҗмак ниъмәтләренә насыйп кылсын. Һәммә мөэмин мөселманга хурил гайннар берлә кышышырга насыйп кылсын. Халык бик кычкырышып: амин. Битләрен сыпыйлар. Киленнең ишеге тагы сызык кына ачыла. Муса мирза: Салих әфәнде, син аны инде акка яз. Халыкка: менә инде Салих әфәндене язсын да җәмәгать куллар куярбыз инде. Халык: әйе. Тагы җыныяк тавышлары, чәй тагы куәтләнә. Салих читкә утырып яза. Муса мирза: менә инде җәмәгать, Аллага шөкер, җәмгыятебез дә булды. Инде менә шунда теге каһәрләргә сер белгертмәскә кирәк. Әле берсе миңа әйтә: син, Муса Сапич,
Үзең мөселманнар өчен тырышасың. Алар сине эшкә дә санамыйлар. Алар сине городской думага гласный иттереп тә сайламадылар ди. Алар сине гел читкә кагалар. Син безнең якка чык. Без сине күккә күтәрербез ди. Мин дидем. Нисмей безнең мөселманны хурларга сайламасалар. Минем үземдә сәбәп булгандыр дидем. Менә син бу сайлауларны караптыр. Шуннан үзе дә яшен суккан кебек, шайтан кебек китте дә, тагын бер каһәренә барып, шыпыр-шыпыр сөйләргә тотынды. Ул мине думага сайлатмас өчен юл эзли икән. Менә вәт, әле нишләргә тырышалар. Берәү: әйе, җәмәгать, теге вакытта Муса мирзаны сайламаенча хата иттек. Бу юлы сайлыймыз, Алла теләсә. Халык: сайларга кирәк, сайларга, Муса мирза. Вәт, мин шунда теге каһәр миссионерларның минем сайланмавыма шатлануына вәт хурландым. Вәт губернаторлар да миссионерларны җыеп бәйрәм иттеләр. Мин ишемнән: ярый дидем. Мин дидем, киләсе думага сезнең ашыңызга таракан булырмын дидем. Халык: хата булды, Муса мирза. Менә шул җәмәгать. Шундый эштә уйлашырга кирәк. Менә вәт, инде хәзер безнең җәмгыять булды. Бөтен мөселманның җәмгыяте булды. Ул вәт тегеләрнең борынына сукты инде. Вәт алар хәзер белгәч тә, бөтен теше тырнагы берлә моның председателе Муса мирза булмасын иде диерләр. Менә вәт, әле кая эшләр бара. Берәү: шул кафирләргә үч итеп Муса мирзаны сайлыйк. Халык: сайлыйк, хәзрәт. Әйе, мирзаны сайлыйк, мирзаны, Муса мирза. Мин җәмәгать, мине сайлаңыз димим. Әле тик теге каһәрләрнең мине дин дошманы күрүләренә генә әйтәм. Салих кулына бер табак кагаз күтәреп килеп: язып бетердем, Муса мирза. Алай булса, хәзрәтләр, бу тагы бер укысын. Халык: укысын. Салих укый. Җәмгыятьнең максаты хак мөселманнан мурад, әхле гыламаны игътибарга алучы, сәләфе салихин юлы берлә йөрүче, ата-ана фатихасыны алучы, байларның рөхсәтеннән башка эш башламаучы, мохтаҗ тарафларына ярдәм итмәктер. Халык: бик яхшы, Җамал кода. Моның әгүзе бисмилласы юкмыни? Муса мирзага: бу мирза бисмилласыз буламыни? Халык: куй, әгүзе бисмилла куй. Бер мулла: әйе, бисмилласыз башланган эш тәмам булмыйдыр ди. Салих әгүзе бисмилла яза, яңадан укый башлый. Икенче мәттә: шул максатны тутырыр өчен җәмгыять бәдәвам һәм әбҗәд укылатырган мәдрәсәләр ачарга, кичке сабаклар ясарга, зур ва кичкенәләр өчен һөнәр өйрәтергә юл ачачак һәм дә кирәкле китаплар бастырырга тырышачак. Җамал кода: монда ник бәдәвам дигәне калган? Яз, ник калдырдың? Халык: яз. Салих аптырап тора. Муса мирза: яз, Салих әфәнде. Салих та укый. Һәм дә бәдәвамны бастырырга тырышачак. Җамал кода: тырышачак димә, бастырадыр дигән. Халык: әйе. Салих төзәтә. Һәм дә бәдәвамны бастырадыр. Укый. 3нче мәттә: член булыр өчен елына 10 сум түләү тиештер. Гомерлек член буласы килгән кешеләргә бер юлы 300 сум түләргә тиештер. 4нче мәттә: җәмгыятьнең эшләренә карар өчен 10 кешедән мөрәккәп бер правление сайланачактыр һәм дә расходларны тикшерер өчен 3 кешедән мөрәккәп ревизионный комиссия сайланачактыр. 5нче мәттә: правление әхле исламның мәслихәт күргән эшене эшләр һәм дә правлениегә әхле ислам муафик күргән кешене сайлар. Сөннәт юлында гамәл кыла торган әхле гыламага юл бирелер. Хуҗаның углы тагын торып китеп ишекне бик нык яба. Салих туктап тора. Муса мирза: биттеме, Салих әфәнде? Салих: битте. Муса мирза кагазларны алып: менә яңыз инде, хәзрәтләр, кул куйык. Муллалар: мирза, син үзең куй инде. Муса мирза: мин хәзрәтләр сездән узып кул куярга ярыймысың? Сез вә дин башлыклары. Хәзрәт муллаларга: куйыкмы инде, җәмәгать? Моннан андый-мондый перепис фәлән, урысча укытулар, китап җыюла килеп чыкмас бит инде, Муса мирза: монда булганда бер нәрсә дә булмас. Халык: куй, хәзрәт, куй.
Хәзрәт кул куя. Аның артыннан мулла куя. Аның артыннан тагын мулла, тагы бер карт бай, артыннан Шәриф бай, аның артыннан Җамал кодага бирәләр. Халык тик тора. Җамал кода озак кына карап Салихка: "Ник әгүзе бисмилладан соң әбҗәте юк?" Халык шаулап китә: "Ник юк?" Муса мирза: "Яз." Салих килеп яза башлый. Җамал кода: "Гаип ирәннәренең исемене калдырырга ярамый. Шундый зур эштә әбҗәтсез ярыймысың? Ул кафирләргә керә алмаска кыйма булып тора." Казаки астыннан муйнына таккан зур битине күрсәтеп: "Менә, әлхәмдүлиллә, 47 ел тагам. Бер авыру күргәнем юк." Салих: "Язып бетердем." Җамал кода алып күзлеген киеп укый. Әбҗәт, һәвәз, кытти, каләмән, сәхфәс, кырышәт. Шуннан кәгазьне утка каршы тотып карый, бик озак карап торгач: "Җәмәгать, бу нәрсә?" Кәгазь эчендә ут яктысында күренгән гербны күрсәтеп: "Бу ни бу?" Халык бар да чәй яныннан торалар. Ишек тагын ачыла төшә. Берсеннән-берсе бәрешеп кәгазьне карарга тотыналар. Берсе: "Кош сүрәте", Янә берсе: "Тәресе бар. Менә, төртеп күрсәтәләр." Салих кәгазьне алып карый. Муллалар: "Бу ни бу? Сез шулай безне алдап кул куйдырып урыс итмәкче буласызмыни?" Җамал кода: "Андук җәмәгать, моның арты бозыктыр дигән идем." Халык дулый: "Менә ышан." Салихлар аптырап торалар. Шәриф бай: "Соң анда кыш булса ни була?" Җамал кода: "Ишеттегезме? Кыш булса ни була ди? Сиңа тәресе булса да шулайдыр." Халык тавышлана. Муса мирза: "Җәмәгать, бу начар эш. Бу теге каһәрләр ише булды. Вәт, мөселман дип Салих әфәндегә ышанган идем. Менә, яшьләргә ышан." Халык Салихка: "Син безне урыс итәргә кул куйдырдыңмы?" Салих янына йомырыкларын тиеп киләләр. "Ник дәшмисең? Безне урыс ясамакчы булдыңмыни?" Берәү шул арада: "Аллага шөкер, әле кул куеп өлгермәгән идем." Берсе: "Бир кәгазьне. Ул яшерергә тели. Кул куйган кәгазьләрне яшерергә тели. Ул яшереп тегеләргә бирергә тели. Җәмәгать, харап булабыз." Халык: "Бирмә." Салих кулыннан кәгазьне тартып алалар да, барысы да: "Минем кулым бар, минем кулым" дип кычкырышалар. Берсе берлә тартышып, кәгазьне йыртып бетерәләр. Җамал кода вак-төяк йыртык кәгазьләрне алып, тагы йырткалап Салихның битенә бәрә. "Мә, кара йөз, обществаңны." Халык: "Сөягеңне көл итик." Салихка таба барысы да киләләр, йодрыкларын йомарлыйлар. Яшь фикерләр сцена буена яшеренәләр. Салих тик катып тора, ишектән хатыннар башы күренә.